والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Күптәнге күркәм гадәт буенча, бу кышта да Түбән Кама мөселманнары үзләренең бер көннәрен Чайка сәламәтләндерү лагерында үткәрделәр. Без менә шушы табигать кочагына гаиләбез белән чыктык. Бөтен оештыручыларга да Аллаһ Тәала бәрәкәтен бирсен, әлхәмдүлиллаһ. Менә шу табигатькә чыгу аларның хәтерләрендә калыр дип уйлыйм, иншаллах. Чөнки минем дә хәтеремдә калды, әти-әниләребез белән чыкканыбыз, әлхәмдүлиллаһ. Кышкы урман куенына сыйынган Чайка 25 февральдә 200-гә якын мөселманны үзендә күңелле һәм иң мөһиме рухи яктан да сәламәтлек өчен файдалы ял иттерде. Кышкы саф һавада балалар һәм өлкәннәр өчен нинди генә уеннар, ярышлар оештырылмады. Salkın bulsa içersin de mındar rahatlam oynaysan жылы була. Дөрес киінсәң салкын да булмый. Бик рәхәт, жылы буланнар. Без катокка барабыз Гомәр белән. Рәхәтләнеп чаңгыда да шудылар, футбол да уйнадылар. Урамда зур казаннарда пешерелгән тәмле пылау белән дә сыйландылар. Без урамда шабыз, арыйбыз, безнең аш ашыйбыз килә, пылау ашыйбыз килә, салатлар, тәмле ашыйбыз килә. Илә намазыннан соң барысында мөселманнарга хас булган тагын бер күңелле вакыйга көтә иде. Мөселман кардәшләребез Альфред һәм Рубис гаиләләрендә бала туу уңайыннан оештырылган бәйрәм мәҗлесе. Түбән Кама муниципаль районы мөхтәсибе, шәһәр үзәк мәчете имам-хатибы Салих хәзрәт Ибраһимов барлык мөселманнар исеменнән бу бәхетле гаиләләрне, бәхетле әтиләрне котлады. Аларга бүләкләр тапшырды. Һәммә кешене гаиләләребезнең ныклыгы, җәмгыятебезнең иминлеге өчен дуга кылырга чакырды. 2007 елдан оештырыла башлаган һәм быел да кышның кояшлы бер көнендә уздырылган гаилә ялы икенче кышка кадәр күңелләрдә матур бер истәлек буларак сакланыр, сагындырыр. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله